Зур Чиркли авылындагы мер кичерүче милләттәшебез Ягудина Надия Сәйит кызын кытлап, айрым рәхмәт сүзләрен бүген туган көн бәйрәме уңаеннан кызы Галия, Гөлнара, оныгы Динәдә җиткерәләр. Күп балалы гаиләдә өченчесе булып безнең газиз кешебез туа. 1970 елны әтиебез белән үз гаиләсен корып, берсеннән-берсе татлырак 6 алмадай балаларын үстереп, 50 елдан артык матур гаилә булып яшәп киләләр. Бүгенге көндә һәр кайсыбызның инде үз гаиләләре, үз балалары бар. Әниебезнең тормыш җимешләре буларак 10 оныгы һәм 4 оныкчасы үсеп килә. Безнең яраткан әниебез, әбекәебез гомерен хезмәттә үткәрде. Эштән кайткач та ул тик тора белми иде. Аш-су, балаларның күпме кер юуы, ничек кенә өлгерә булгандыр бар эшкә дә газизыбыз. Бүген таң калабыз. Без кызларын да ул бар эшкә өйрәтте. Балалары өчен тырышып гомер кичерде. Бүген без аңа ихластан рәхмәт укып, яратуыбызны белдерер идек. Әле тагын бик озак еллар туган йортыбызның уты сүнмичә, безгә кунакка кайтып, балалар дип үзебезне хис итергә язсын иде. Бәхетле була алтыныбыз, ә ул бәхетне сиңа без китерик. Котлы булсын әни туган көнең, бәхетләрең килсен мул булып, җыелсыннар матур бәйрәмеңә балаларың табын тутырып. Син бит безнең иң матур әни, иң акыллы һәм иң сөекле. Гомер буе шулай яшәрсең син, булып бу тормышта хөрмәтле. Бала оныкларың рәхмәт укый, бары саулык сиңа телиләр. Махсус сине кытлап җырлатырга иң матур җыр әни эзлиләр. Хөрмәтле Надия Сәйтовна, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, балаларыгыз сайлаган җырны бүләккә тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, гомер тантанагыз мубарак булсын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширем, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма
сөйлеткен әтияниге илткен юл иң бәхетле юл екен. Сағынып кетіп барамла, сағынып қойтам барын, құшағыма жия-жия бәхет шақырымын арын. Сағынып кетіп барамла, сағынып қойтам барын,